9 май бүтін илнең яраткан бәйрәме. Ул һәр җирдә, һәр йортта югары дәрәҗәдә билгеләп үтелә. Мәктәп укучылары, балалар бакчаларына йөрүче нәниләр көндә иртән маршировкага чыга, җыр биюләрне кабатлый. 9 май бәйрәмен зурлар гына түгел, балалар бакчасында тәрбияләнүче балалар да көтеп ала. Бу бәйрәмгә инде без үзебезнең бакчада төрле мероприятиялар үткәрәбез, әңгәмәләр уздырабыз. Үзәктә үтүче зур чарага да балалар бик теләп әзерләнәләр. Бу көнне без балалар белән маршировать итеп парадта катнашабыз. Безнең елда инде шушы вакытта погода бездә әйбәтләнә, шундый рәхәт. Һәм инде ел саен безнең балалар бакчалары, мәктәп укучылары шушы центрга чыгып маршировать итәләр. Һәм бездә инде үз чиратыбызда мизгел яшьләр үзәге белгечләре Георгиевская лента акциясенә чыгабыз һәм һәр кешегә инде шушы матур лентаны тапшырабыз. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 81 еллыгы 9 майга әзерлек безнең җирлектә инде күптән башланды. Ел башыннан барлык учреждениеларда хәтер чаралары үткәрелә. Мәктәпләрдә традицион кыйммәтләрне саклауга багышланган чаралар оештырыла. Минем ике бабам да сугышта катнашып, Бөек Ватан сугышыннан исән-сау кайттылар. Алар озак яшәделәр. Алар сугышта катнашкач, без бүгенге көндә матур рәхәт яшибез. Бездә тыныч, менә Мөслим территориясендә шундый рух, матурлык, тынычлык, матур музыка яңгырый, күңелләрне күтәрелә. Тарихи әһәмияткә ия шәхесләрне һәм вакыйгаларны мәңгеләштерү уңаеннан ясалган урыннар да буш тормый. Мөслим йөрәге скверында урнашкан Батырлар даны мәңгелек фотостенды янында райондашларыбыз да, Мөслимгә кайткан кунаклар да истәлеккә фотога төшәләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.